Аюши дус, гармунчы дус белән заправились. Хәзер әйтәм, кайда киткәнне. Без бүген Дәүләкән районының Дәүләкән авылына барабыз. Табылдык. Анда Сабиров Марс дигән абзый тора диләр, Бурла авылыныңкы. Да туып үскән ул, шунда тора диделәр. Хәзер барып табып булса, Марс абыйны гармунда уйнатып карайбыз әле. Бу була. Менә Ринат абый Хуснутдинов сөйләде бит. Минем абый бар иде, Марс исемле, Валиев Марс. Бу Сабиров Марс сөйләде дип. Мин шуларга гармун баян алып килә торган инде, тегендә монда йөртәләр иде дигән иде. Шуңардан күңелгә салды да мин салдык та без Марс абыйны төшерергә барып төшерергә булдык. Моның спонсоры була Хуснутдинов Ринат абый. Ана Иглинада торган. Ул мани юл хакына дип, юл расходлары дип акча җибәргән иде теге үзеннән төшергәнендә. Менә шул без шул нине уйладык. Шул расходларга Марс абыйны барып төшереп килергә. Расходларга түгел инде. Ринат абый выделять иткән акчага барып төшереп киләбез. Башкортса әйтсәң, багучы була инде бу. Багучы Ринат Хөснетдинов. Үзенең абыйсының другы була инде, бергә уйнаган, баянда бергә уйнаган Валиев Марсның другы дусы. Фамилиясен оныттым. Марс абый, Сабиров. Сабиров. Ул миңа Саматов диде, ул Сабиров булган. Киттек. Дәүләкәнгә барабыз. Новошишминский дорога через Дему. Дәүләкәнова. Бу Юматова тирәсе. Аны барабыз. Әйдә, Юдос, гармунчы дус уйнап җибәрәде, моңсуланып барма. Talverisi, tallarda. Başım eğip sayra, yarda. Дәүләкәнгә китеп барабыз. Сабиров Марс абыйны гармунда уйнатырга. Гафури районының Борыл авылында туган. Дәүләкәндә яши диделәр. Ай, рәхмәт, аю дус. Дәүләкән шәһәреме ул? Большая Восточная, ну, Малая Восточная улица, 17. Дәүләкән шәһәрендә йөрибез. Сезләр дә булырга тиеш. Яхшы булса. Кертмиләр Бурла авылларына. Исәнмесез? Марис абый сез буласызмы? Мин булам. Мин Фәрит булам, Борла авылыннан, Гафури районыннан. Фәрит. Әйе. Хөсәен малае мин. А, Хөсәен абыйның малае. Мин беләсезме, ни инде йомыш белән килдем сезгә, Марс абый. Әйдә, өйгә керик, башта керик. Мин сезне төшерәм әле, сак кына, ярамы? Сак кына матур итеп. Менә бу Марс абый Сабиров. Аны гармунда уйный диделәр. Бу гармунчы дус каналы башта сорайбыз. Әгәр дә әз генә гармунда, баянда уйнап күрсәтсәң керәбез. Күрсәтмәсәң кермәйбез инде. Буламы, Марс абый? Әзрәк, әзрәк булыр. Гармун тоткан юк бер. Менә Радик бу. Марс абыйларда без кунакта. Марс абый. Дәүләкән. Гладиолуслар яңа чәчкә атырга җыена. Чәчкә аталар менә. Менә без Сабиров Марс абыйларга килдек. Кунакка Дәүләкән шәһәренә. Анда музыкальный кеше икәне күренеп тора Марс абый. Ана пианинода утыра. Марс абый, сезнең исемегез? Тормыш иптәше кем була? Рауза. Рауза апа. Ә сез? Апа чирле икән дим. Чирле димәйсең инде, тап-таза йөгереп йөри. Уркасы авырта. Менә без Марс абый шуңа килдек, сиңа йомыш белән. Син чак кына гармундамы, баяндамы уйнап җибәрә алмассың микән, әзрәк күрсәтеп. Ни өчен дигәндә беләсеңме? Тагы бер сөйләп китәм. Сезнең бергә үскән дусыгыз булган Валиев Марс дигән, беләсезме шуны? Валиев Марс бар иде. Бурла авылында иде. Бар иде. Ул мәрхүм диде, мин аның энекәшен төшердем. Ул Хөснетдинов, Хөснетдинов Ринат абый Галметдин улы. Ул Иглинада тора. Әйе, Иглинада? Әйе, шуны Ул миңа сөйләде, мин аны яздырдым. Әйбәт. Шушылай Гармунчы дус каналында яздырдым. Ул миңа сөйләде. Менә ди шушы аръяк урамда ди, шул сезне Саматов Марс дип әйтте, торадыр иде. Менә мин шуннан соң уйлап чыгардым, Саматов булмаган, Сабиров дип аңа барып әйттем. И теге менә урамында Шул Ай, түбән очта шушы Марс абый торган. Шушы Ринат абый әйтә, мин аларга ди баян тегеннән китерә торганын. То бер өйдән күчерәм, то икенче өйгә. Ялтыр баян ул ди. Абыйның баяны ди. Икесе дә баянда уйныйлар ди. Барып кына килә алып килә, әнә киләләр дип, аулакка, нигә? Шул баянны Күчертәләр ялар миңа. Ул да баянда уйный менә Ринат Хөснетдинов абый. Менә дөресен генә әйткәндә, Ринат абый Ну, азак сөйләрмен инде, ансын, ансын моны нигә сөйләргә түгел. Бик күрәсе дә килгән кебек, шуңа мин әйтәм, бөтен күптән килергә, ну, вакыт булмай торып, Барам дип менә Марс абыйларга килдек инде. Ярар, бик яхшы. Менә шул йомыш шул әзрәк шунда тыркылдатып карарбыз дип уйлайбыз инде баян гармонны. Гармон өстә икенче этажда тора. Алып та төшкәне юк ул аны. Һа, өйрәтәбез без аны ике. Күптән тоткан да юк инде. Инде хәзер бармаклар. Ну бит сине бит Эрнат абый әйтә, бик яхшы уйнайдыр иде. Бей, клубта уеннар алып барадыр. Клубта бит элек яшьләр суббота воскресенье уеннар була торган иде. Ул уеннарда биетәбез, теге диләр. Ә син минең әтине беләсең, менә Габдулла абый әйтә торган иде. Хөсәен. Габдулла абый әйтәдер, әтиең уйнайдыр дип. Хөсәен, Аминев Хөсәен. Ул алар нидә 28 ел ул. Әйе. Хөсәен абыйлар алар нидә клубта уйнап бик йөрмәделәр инде. Алар олы кешеләр, укытучылар, алар нидә без малайлар нидә уйнадык инде. Анда бар Әхмәт бар әле. Гомеров Әхмәт абый. Әхмәт, Әхмәт. Ул Абдулла бин уйный торган гармун. Менә Абдулла абыйга сәлам әйтергә можесың. Абдулла абыйның 85 яше булды, яңарак кына аны котлаган ни булды? Котладык без аны барып. 85 яшь. Нидә? Гөрләтеп гармунда уйный Абдулла абый. Уйный, уйный ул. Нык гармоны Абдулла безгә гармошкалар белән килгәне бар бит ул, баяннар белән. Без монда күчкәч тә матур-матур мәҗлесләр, Марсның сабакташлары, анда Әмир Стәрлетамактан, аннан соң Абдулла Халидә белән, аннан соң Фәрид хатыны. Фәрид хатыны белән, аннан Зияда белән, аннан Иптәшләр инде. шулай Киләләр инде. Монда икешәр көн кунып торалар. Менә дөрес эшләгәнсез, хәер машина булгач берсе дә кылмай. Менә шул инде, Марс абый, син гармунны тотып булса да утырырсың инде, гармонист булгач, мин шуңа килдем. Гармончы, гармунчы дус каналы. Марс абый, менә син әзрәк сөйләдең инде, әзрәк таныштырып кит әле. Син бу якларга, Дәүләкән ягына ничек килеп чыктың? Ни? Соң ул бик гади булып чыкты. Татариядә эшләдек, Татариядә бер туганнар юк, бар туганнар Башкортстанда. Минем хатын Ыслактан, моннан ерак түгел. Дәүләкән районыннан. Дәүләкән Әлшәй районыннан. Әлшәй районыннан. Хатынның апасы ире белән монда яшиләр. Монда Уфа да якын, безнең туганнар Уфада. Гафури да якын. Ыслак та якын. Шуның өчен урта тирәдә урнаштык. Кайтып урнаштык. Татарияда булдыгыз инде бит. Әйе, эшләү институт беткәннең соңында Татариягә җибәрделәр. Шунда эшләдек, шунда яшәдек. Башта Баллыда буровой мастер, главный инженер, аннан соң алдылар Лениногорскага күчерделәр. Центральный службада заместитель. Шунда эшләдек инде. Анда эшләргә туры килде. Аннан соң директор конторы бурение, аннары управлениедә главный технолог булып эшләп пенсиягә чыктым. Молодец. Марс абый, берәй шак кына берәй менә уйнап утырган көйеңне уйнап күрсәт әле. Син нитәсең, ну тотмадым дисең. Ну барыбер гармун тавышын чыгара, бармакларың матур йөри. Ну тренировка без займемся моның белән. Көндә кунакка килә башласак, көндә бер ни эшләп куярсың. Кунаклар, кунаклар үзләре уйный. Кунаклар хәзер. Безгә сезне уйнау важныйрак. Әйдә менә бер матур гына җырыңны уйнап кунакка. Хаба, хафаланма, ашыксаң да, ялгышсаң да бары уйна. Менә бармаклар. Язмый. метр. Ай, молодец, Марс абый. И борынгы көй уйнадың бит. Ничә мең беләсеңме нинди көй уйнаганыңны? Инде бармаклар йөрми, инде әйтәм бит, 20 ел артык гармун тоткан юк. Ә бу менә әле уйнаган көең нинди нәрсә дигән исемен белмәйсеңме? Юк, хәтеремдә юк инде хәзер. Ай, молодец, матур җыр уйнадың, көй. Хәтерләр дә начарланган. Хәтер бу кадәр уйнагач, хәтер начар буламы? Марс абый, менә мин сиңәрдән бер сорау сорарга. Абый буласың бит инде. Әйе. Сездән дисәң дә була, сездән дияйме, синнән дияйме? Синнән диярсең. Синнән диярмен, яра. Ни? Менә син гармунга тоткан, юктан гына килеп чыкмаган бит инде. Ничек өйрәнеп киттең гармунда? Шуны беләсеңме? Ничек кирәк? Менә ул элекке вакытларда гармун да булмаган бит инде ул. Габдулла белән без бит инде туган да дус та булдык. Абдрахманов Абдулла. Әй, Абдрахманов Абдулла. Аның абыйсы Шарифулла абый Польшада бетергәч строительный техникум Уфада. Бетергәч аны Варшаваны төзекләндерергә җибәрделәр сугыштан соңгы. А, ул армиядән кайтмаган булганмыни? Ул мин армиядән дигән. Уфада Укып беткән, әйе. Техникумда укып беткәч. Кем дигән абыйсы? Шарифулла абзый. Шарифулла абзый. Аны озат җибәрделәр, җибәргәннәр. Польшага, Варшаваны төзекләндерергә. Шунда ул эшләп ятты, шунда, шул, шунда эшләгәч, анда алганмы, монда кайткачмы, Габдуллага Хрумка гармун алып кайтып бирде. Габдулла өйрәнде. Мин дә анда баргаладым, мин дә шунда тарткаладым. Бергә өйрәндегез. Бу ягына басып, бу ягына басып, әзрәк өйрәндердек. Шуннан соң әзрәк гармун тотарга дәрт булгач, Минем икенче абый Хәләф абый бар иде бит инде ул. Хәзер вафат. Сабиров Хәләф абый. Әйе. Ул практикага көньякта Хатыжинск ягында практикада вакытта студент акчасына алып кайтып бирде миңа гармун. Мин шунда әзрәк тарткалап, әзрәк тегеләй болай өйрәнеп, шулай итеп әзрәк өйрәнеп киттем инде. Шулай итеп гармунда өйрәнеп. Заманында теттергәнсез бит инде. Нидә ул вакытта клубка бик яшьләр йөри иде. Яшьләр среда көнне уен көннәре. Аннан соң суббота, воскресенье. Анда барадыр идек инде яшьләр уйларга, биергә, җырларга барадыр идек. Шунда барган чагында миңа да чират тиядер. Анда гармунчылар теге Әхмәт абый була торган иде, Гумеров. Әйе. Аннан соң Габдулла, аннан соң мин шулай гармунда яшьләрне уйнап биетә идек, җырлата идек, шулай итеп уеннар була торган иде. Шуна өйрәнеп киттең инде. Өйрәнеп киттек, аннан соң мин бит чаңгыга йөри торган идем. Район чаңгы ярышларына йөри торган идем. Чаңгы. Абдулла абыйдамы? Абдулла абыйң да, Абдулла да йөрде. Абдулла чаңгы белән бик увлекаться итмәде ул. Барый Фәрват. Яппаровмы? Аннан соң йөрдек инде барып. Без чаңгыда Буралы командасы беренчелекне алып кайта торган идек барып. Кусылкаларны җиңә торган идек без. Мин иң беренче урынны ала алмадым. Мин икенче урынга гел туры киләдер. Икенче. Әйе. Аның нидә Усылкада бар инде яхшы чаңгылар, яхшы чаңгыларда йөри торган. Без инде теге авыл плотниклар ясаган чаңгыда ниләр белән йөрдек. Алай алгач икенче урын әйбәт инде ул. Әйе, шулай итеп башкаларны җиңә идек шул теге Усылканың оста малайларын гына. Беренче урынны алган булды, беренче урын алганда булды. Күпчелек икенче урын ала торган идек. Анда безнең команда җиңеп кайта торган иде. Шулай иттереп йөрдек заманында. Аннан соң. Ярар. Рәхмәт. Кемнәр менә Яңа Бурлыдан кемнәр уйнады гармунда? Яңа Яңа Бурлыдан. Шул Фәхретдинов Фәрит. Фәхретдинов Фәрит уйнады гармунда. Аннан соң безнең э, сабакташлардан, безнең э, класста укучылардан э, мин тарткаладым инде гармунны шулай. Башка уйнаучы булмады, уйнаучы юк иде. Әхмәт абый. Алар инде бездән зур, Әхмәт 33 елгы бездән шактый зуррак, ул вакытта бит инде 33 тә 39, 6 яшь шактый зур. Әйе, әлдә шулай инде. Ул бик матур уйныйдыр, бик уйныйдыр. Габдулла уйнады. Шулай итеп, гармунчылар бар авылда. Шулай. Тыңламыйлар бармаклар, онытканнар. Килә бит, әйдә, тавык кабатла шуны. Менә. Марса, менә сиңа гармунчы дусның генеральный директор Аю Айханы үзе йырлап нитә. Гармунчы дус Марс абый Сабиров Бурла авылында туган. Менә хәер сиңәрдән папарас итәбез инде үзеңә бер, бер җырны беләбез дидең. Ул җырның историясе миннән элек үк эзләйдер инде. Минең Насих әби белән Әхмәт бабай шуны йырлый торганнар иде. Кырман тауда торалар иялар. Басмас төндә каз үрдәк дип. Ничек килеп чыкса да, менә йырлап кара әле, ни гармунсыз булса да йырла әле шуны. Гармунсыз нәрсә дип әйтим? Марс абый, әйдә, ай дүдәк дүдәк дигән менә шуны йырла. Йөгерә, үрдәк йөгерә, казлар боты озын булганга. Ай, дүдәк, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Кыйгак, кыйгак, бак, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Дуслар белән күңел икән, кадерен белмибез икән. Ай, дүдәк, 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 басмас төнедә каз үрдәк, шул басмас төнедә каз үрдәк. Кыйгак, Кыйгак, бак, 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 басма өстенедә каз үрдәк, шул басма өстенедә каз үрдәк. Булды? Хат, рәхмәт, менә менә өйрәнәбез инде хәзер менә гармунга сарып. Икенче килгәндә үзең гармун белән өйрәнеп куясың. Алла бирсен. Тавыш та хәзер үзгәрде, ни дә үзгәрде. Күренеп тора, матур йырлагансыз элек. Марс, Марс бик матур йырлыйдыр ул. Заманында. Йырлыйдыр е. Заманында. Нене Күп иттереп йырлап куя. Теге Роза Гөле кебек матур кызларны матур итеп җырлап та искә иткә каратканмындыр, бәлкем шулай булгандыр. Роза апа белән ничек таныштыгыз соң? Әйтегез әле. Студент чакта. Уфадамы? Уфада. А. Ул университетта укый, мин институтта Сез укыйм. кайсы университетта укыдыгыз, Роза апа? Алар Университетта. бергә Рисла, Башкирский. Нинди Рисла фак- белән бергә Баш тордылар. госуниверситет. Нинди факультет? Филология. Филология. Ә Марс абый? Нефтяной. Нефтяной институт, горный факультет. Горный. Әйе. Без 4 ел артыгы белән дружить иттек, өйләнешмәдек. Торырга урын булмагач, Матур итеп дружить иттек тә дружить иттек. Менә синең бу җырларыңны Бурла авылыннан килеп чыккандыр бит. Бу кыйгак-кыйгак бак-бак-бакны җырларга инде хәзер. Рәзилләр йырлап ала аны, Рамил абыйларны. Алар аны тыңлап торгач, сразу йырларга уже язып алып килеп йырлап күрсәттеләр инде безгә, шулай бит инде дип. Әйе. Лилия кызым, чәй эчерәсеңме? Әле чәй эчмәйбез инде. Марса менә мин килгәч килгәч сораулар сорыйм инде. Авырып торам дисең, нитеп торасың, шуңа ни әзрәк икенче килгәндә ныклап уйнарбыз. Сорау сорайга башта. Безнең бит уйнау гына түгел, сез бит яшь чагыгызда уйнагансыз бит инде, ныклап гармунда, Борла авылында. Борла урашырга хөррәндә. Менә син үз гомереңдә Татариядә нефтяник булып эшләдем дисең бит инде бит. Менә сиңа гармун сиңа ярдәм иттеме эшләгәндә ничектер ниләреңне сөйләп китә шунда. Гармуның булган инде менә утыра гармуның. Дөресен, дөресен әйткәндә, гармунның минем профессия кысылышы булмады. Гармунны өйдә генә ара-тирә уйнаштырадыр идем. Халык арасында уйнаган булмады. Халык арасында. Юк, үзеңә, үзеңә менә күңелеңне юаткансыңдыр бит инде, гармун тартып. Кайтып әзрәк күңелне юатадыр идем. Безнең әйткән вакытта шул кадәр бирелеп эшләргә туры килде. Халык бик эшчән иде. Халык бик тырыш. Шул вакытта тырыш халык арасында без дә тырыш кешеләр булып эшләдек. Үзебезне жәлләмичә эшләдек. Үзебезне жәлләмичә эшләдек. Гармун да кулдан төшмәгән инде, бары уйнагансыз инде, шулай бит? Гармун уйнаштырдык, эшләдек. Менә бит әле уйнаштырдык дисез әле. Роза Роза ападан сорайым, менә бу дүдәк дүдәкне бит өстәлләп, сөйләле, өстәл утыртып җырлайдыр идегез ничек? Ничек? Менә әйтегез әле. Яшь чакта ул. Яшь Яшь чакта Марс бер җырлап күрсәтте дә. Ул групповой җырлана бит. Мәҗлестә групповой җыр белән җырлау күңелле ул. Матур. Дүдәкне. Шуннан мин аны тоже, а, тукта мин әйтәм. Кыйгак кыйгак это значит хатын-кыз, ә бакбагы ирләр. Шулай дип әйтеп куям да, шулай итеп йырлап итәбез дә бик ошый, мәҗлестә бик ошый. Шуннан без аны йырлап йөри башладык. Безнең туганнар өйрәнде. Туйларда да сорау биреп, теге кул чабышып йырлагыз инде дип ялына-ялына йырлаганыбыз бар. Уфада да туйларда, рестораннарда да йырлаганыбыз бар. Аптыраганнан инде анысы халык шулай сорагач. Менә Йырлап йөрдек инде. Шулай не Марс абый теге оялып кына уйнамады, мин дигән үзе менә уйнаган бит инде. Ну, Марсның, менә минем әйтәсем килә, Марсның гармошкада уйнавына аның нечкә күңеллелегенә ярдәм иткән ул. Марс бик нечкә күңелле ул. Үзе ул бик ни, трудяга, но күңеле нечкә аның. Үзе суровый гына кебек булса да, ә күңеле белән йомшак. Шундый тонкий, мин аны гел шулай димен. Уйнаган кешенең күңеле нечкә була бул дип. Марсның шулай. Миңа, миңа шулай тоела. Ярдәм иткән. Ну, гармошканы мин бер иптәш кызым әзрәк уйныйдыр ие, пионер вожатый. Ә мин завуч булып эшләдем Баулыда. 10 ел. Юнировилар белән иң беренче дөнья көтә башлаганыбыз безнең юнировилар белән булды. Юнировиларда 15 көн тордык. Мухарметов Юниров, минем абый ул. Әйе, беләм. Әхлимә белән без бик якын дуслар булдык. 10 ел торганнан соң Маросны управлениегә күчерделәр Лениногорскига. Юнир абыйны Норлатка җибәрделәр. Менә без шуннан аерылыштык. И Юнир абый озак тормады, Ахирәткә күчте бит инде. Бик, бик кайгырдык, бик жәлләдек без аны. Бик матур семья, искиткеч булдылар алар безнең өчен. Безнең өчен алар абый да, киңәшче дә, юлчы да, шул хәтле Татариягә алар москвич алдылар беренче. Хәтердә. Минем кызым бер яше дә юк. Одеялга өтердек тә, аларның москвич, яңа москвичка утырдык та, Яңа ел каршыларга киттек Татаридан. Татаридан монда Башкирияга кайттык. Татаридан Уфага кайттык. Эй, шулай йөридерек бер машинага утырып ике семья. Эй, шундый, шул хәтле әйбәт ул Юнир абый. Действительно менә әйбәт кешелекле, кешегә ярдәм итмәкче, итергә ни инде, шул хәтле. Та гына Кубага җибәрмәгәннәрдер, 4 ел Кубада булдык без. Без Главный инженер булып эшләдем. 2 ел дип Кубага җибәрделәр. 2 ел җибәргәннең соңында коммунистлар озайттылар. Аннан соң 3 ел булды. 3 елдан соң коммунистлар тагы озайттылар. Кубада гармун уйнадыңмы соң, Марс абый? Юк. Уйнатма, гармуннары юкмыни аларның? Гармун, гармун уйнамадык. Анда Әйе, аралаштык безнең нидән Советлар Союзыннан егетләр бар иде, Татариядән дә, Лениногорскидан да кешеләр бар иде. Аралар белән аралашып яшәдек. Күп җиргә йөрттеләр коммунистлар. Аннан соң 4 елдан соң тагы озайтырга иттеләр. Сезне озайтабыз диделәр. Минем хатын кайтам ди. Мин минем дә кайтасы килде. Кайтармыйбыз дип әйттеләр. Озайтабыз, һаман озайтабыз, һаман озайтабыз диделәр. Ну, сагындырды да, кайтасы килде. А, ярар. Нине? Марс абый, менә авылда йырлыйлар бит инде иртә буранда кичтә. Әйдә шул җырны уйнап күрсәт әле. Без кушылып йырлайбыз. Буран мамы шәлеңне уран шул мамык шәлеңне уран. Кигән киемең күрсәм дә йәнем бәгърем үзең күргәндәй булам. Кигән киемең күрсәм дә йәнем бәгърем үзең күргәндәй булам. Тимер чана карлар яра бу йөрәгем. Бу йөрәгем белеп яна, йәнем бәгърем сөйгәнем ятыга кала. Бу йөрәгем белеп яна, йәнем бәгърем сөйгәнем ятыга кала. Гармунчы дустның бүгенге гармунчы дусты Марс абый Сабиров Дәүләкәндә тора. Рәхмәт, Марс абый. Гармуныңны картайсаң да ташламагансың. Торма, торма, торма. Икенче килүгә көйләр көтәбез сиңа картаю бетте, хәзер гармунда уйныйбыз. Менә ике гармуны бар. Ике түгел, бер гармуны бар, Беларус дигән. Зур рәхмәт, Марс абый. Роза апа сезгә дә, Роза апа сезгә дә. Рәхмәт. Рәхмәт. Исән булыгыз, таза булыгыз. Онытмаганыгызга рәхмәт. Бик әйбәт. Авырым гына только менә. Авырма, авыруын әйтергә дә ярамый аны. Менә без Сабиров Марс абыйларда Бурла авылы да туган, Дәүләкән шәһәрендә яшәй, Татариядә эшләгән, алдынгы нефтьче була инде ул. Нефть системасында нефтяник дисәң дә була, татарча ничек әйтә, кунакта, Гармунчы дус каналы белән. Бу аның малае Радик исемле. Радик әз генә сүз сөйләп кит әле шунда. Сез кайсы якларда торасыз? Мин Татариядә яшим. Лениногорск шәһәрендә. Ага. Әле кунакка кайттыгыз бит. Әйе, әйе. Менә Врач булып эшлим. Кунакка кайттым. Молодец, рәхмәт. Менә гармунчы дус белән син якынрак кил, Марс абый. Гармунчы дустан не нитәсең? Гармунга тиеп утырам. Ә бу Роза апа. Матур итеп кереп тора, ямьле елмаеп. Гармунчы дус каналы. Сабиров Марс абый. Аның малае Радик Сабиров. Гармунчы дус. Марс абый. Рәхмәт зур итеп. Гармунчы дус каналы Сабиров Марс абыйларда кунакта, Дәүләкән шәһәре.